Питрәштә үткән киңәшмә бер генә сорауга багышланган иде. Кыш гриппын профилактик чараларын күрүгә. Вчера буквально было постановление ветеринарии Республики об ограничении движения живой птицы. Районда эпидемияны булдырмау өчен тере кошларны сатуны тыйганнар. Питрәштә урнашкан кыш фабрикасында шулай ук саклану усуллары күрелгән. Ветеринария хезмәте һәрдаим элемтәдә тора. Тик вирус шәхси хуҗалыкларда да булырга мөмкин. Шуңа күрә районда авыл җирлеге башлыкларын җыеп, мәгълүматны халыкка җиткерергә әндәделәр. С завтрашнего дня начнем совместно с сельскими поселениями подворный обход, выдача памяток, объяснение гражданам, как себя вести, как клинические признаки птичьего гриппа. На самом деле вирус птичьего гриппа очень опасен и очень быстро распространяется. Белгечләр вирус күчмәсен өчен йорткышларын ябык бинада тотарга киңәш бирәләр. Настоятельно должны рекомендовать выгул вообще прекратить птиц. Хорошо, содержание внутри сарая птицы должно быть, это в идеале, да? Ну, обязательно спросят, ну а почему в свой двор нельзя выпустить эту птицу? Как вот это объяснить, почему? Вирусны күчерүчеләр булып кыргый кошлар санала, бу күгәрченнәр, каргалар, шипчыклар һәм башкалар. Республикада әлеге ситуация булганга оештыручылар Скорлупино фестивалендә үткәрмәскә булганнар. И поэтому мы даже были вынуждены отменить фестиваль, к которому готовились очень долго, и Скорлупино мы проводить не будем.